Республикабызның иң белемле, иң кызыксынучан укучыларны ачыклавыбызны дәвам итәбез. Бүген акыл батыл тапшыруына Гүзәл һәм Әдилә исемле ике кыз килде. Хәерле көн, кызлар, исәнмесез? Исәнмесез. Кызлар, үзләрегез белән таныштырыгыз, исемнәрегез кем һәм бүгенге уеннан нәрсәләр көтәсез? Гүзәл, сез сиңа. Минем исемем Гүзәл, мин рус әдәбияты, әдәбият, рус теле, математика фәннәрен яратам. Яратмаган фәннәрем юк. Вокал кружогына йөрим, музыка белән кызыксынам. Димәк, син җырларга яратасың? Ие. Нинди җырлар башкарасың син? Күбрәк татар халык җырлары башкарам. Бүгенге уеннан нәрсә көтәсең? Бүгенге уенга мин җиңәргә дип килдем. Без сиңа уңышлар теләбез. Синең көндәшең Әдилә нинди укучы икәнбездән, аны белән танышыйк. Барыгызга да сәлам. Минем исемем Әдилә. Мәктәптәге иң яраткан фәннәрем минем математика, рус теле, инглиз теле, татар теле, иң яратканы физкультура. Ни өчен физкультура? Чөнки мин спорт белән шөгыльләнергә бик яратам һәм хәзерге вакытта мин туризм белән шөгыльләнәм. Бик яхшы, кызлар, сезнең белән таныштык. Инде уеныбыз белән танышмысыз, караганыңыз бармы? Әлбәттә. Миннән сезгә сораулар, сездән җаваплар һәм инде үзегезгә балларны үзегез куясыз. Моны исегезгә тотасыз, шулай бит? Сез әзер булсагыз, беренче турны башлыйбыз. Без әзер. Без әзер. Шаян ТВ каналында акыл батыл тапшыруы дәвам итә һәм без бүген Гүзәл һәм Әдилә белән иң белемле укучыны ачыклавыбызны дәвам итәбез. Беренче турны башлаганчы, кызлар, сездән сорыйсым килә. Мәктәптә нинди билгеләргә укыйсыз? 4-5 билгеләрне. Мин дә шулай 4-5 билгеләрне укыйм. Ярый, димәк, сезгә бүген безнең әзерләгән сорауларыбыз җиңел булыр. Кагыйдәләр белән таныштырам. Беренче турда сезгә барлыгы 3 сорау яңгырый. Һәр сорауның да җавап вариантлары бирелгән. Сез үзегезгә балларны үзегез куясыз, 0-дан алып 10-га кадәр. Әгәр инде җавап дөрес икән, балл сезнең исәбегезгә була, әгәр юк икән, ул гомуми исәптән алынган. Әгәр дә барысы да аңлашылса, без беренче сорауны укыйбыз. Габдулла Тукайның «Ике кояш» шигырендәге бу сүзләр нинди шәхес турында? Тыңлыйбыз ике юллыкны. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу юллар кемгә багышланганын белергә кирәк, димәк, сезгә. Беренче булып, бу сорауга Әдилә җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? 10 балл. Димәк, син Габдулла Тукайның иҗатын яхшы беләсең. Ие. Ярар. Гүзәл ничә балл бирә? 10. Син дә 10 балл белән. Яхшы, хәзер инде тикшерәбез. Минем җавап вариантлары: Гөлсем Болгарская, Нәфига Арапова, Заһидә Тинчурина, Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская, Фатыйма Ильская, Нәгыймә Таждарова. Җавап вариантларын сезгә тәкъдим иттем, кызлар. 2 еллык эскәртеп узам. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Бу сүзләр кем турында икән, Дилә? Минемчә, Габдулла Тукай бу шигырьне Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская турында язган. Ярар, җавабыңны кабул иттем. Гүзәл ничек уйлый икән? Минем уйлавымча, Габдулла Тукай бу шигырен Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжскаяга багышлаган. Күр, ничек иртә кояш чыкса җиһанга нур тула, һәр күңелләр нурланадыр чыкса Гыйззәтуллина. Бу икәүгә Тәңре биргән бер тигез зур мәртәбә. Берсе уйный күк йөзендә, берсе уйный сәхнәдә. Габдулла Тукай ике кояш шигырендә Сәхибҗамал Гыйззәтуллина Волжская турында язган. Ул безнең кем? Әйтеп бирә аласызмы? Актриса. Әйе, беренче татар актрисасы. Бик дөрес, кызлар, 10 балл һәр икегезгә дә. Дәвам итәбез. Киләсе соравыбыз космонавтика өлкәсеннән булыр. Сорау була яңгырый. Беренче ачык галәмгә чыгучы космонавт. Бу сорауга инде беренче булып Гүзәл җавап бирәчәк. Җавабыңны ничә балл белән бәялисең? 8. 8. Әдилә, син? 10. 10 балл белән бәяли. Ярар, яхшы, кабул иттек. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Юрий Гагарин,
Валентина Терешкова, Герман Титов, Алексей Леонов, Нил Армстронг, Юрий Романенко. Güzel, biz senin cevabını tanıyız. Менимчә, беренче ачык галәмгә чыгучы космонавт ул Юрий Гагарин. Cevabını kabul ettim. Әдилә ничек уйлый икән? Мин дә шулай уйлыйм. Ачык галәмгә беренче чыгучы ул Юрий Гагарин. Сез сорауны игътибар белән тыңламагансыз. Ачык галәмгә чыгучы турында сүз бара. Дөрес җавап була яңгырый. 1965 елда Алексей Леонов Восход 2 кораблендә галәмгә ача һәм ачык галәмгә чыгучы беренче кеше була. Ул ачык галәмдә 12 минут 9 секунд тора. Кызыклы бер факт. Кире карапка ул башы белән керә, атлап түгел. Җавабыңыз кызганычка каршы дөрес булмады. Сез ялгыштыгыз. Шуңа күрә балаларны сездән алырга мәҗбүр булабыз. Кәефсезләнмәгез. 3нче сорауга күчәбез. Көндез агач ботагында яшькелт кара сыерчыклар җырлашалар. Җөмләсендә аергычны табарга кирәк булачак. Бу сорауга беренче булып безнең Әдилә җавап бирер. Әдилә ничә балл белән бәялисең? 10 балл уйната безнең Әдилә. Гүзәл? 10. Гүзәл дә 10 балл куя. Татар телен яхшы беләсез икәнсез. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тыңлыйбыз. Кара, яшькелт кара, сыерчык, көндез, агач ботагы. Демәк, көндез агач ботагында яшькелт кара сыерчыклар җырлашалар. Җөмләсендә аергычны атарга кирәк. Әдилә, син җавап бирергә әзерме? Минем уйлавымча, бу җөмләдә аергыч яшькелт кара. Җавабыңны кабул иттем. Аергыч безнең ничек билгеләнә әле? Дулкынлы сызык белән билгеләнә. Гүзәл, синең җавабыңда килешәме, юкмы? Хәзер белербез. Минем уйлавымча, бу җөмләдә аергыч булып яшькелт кара сүзе тора. Ярар. Ул дулкынлы сызык белән киләме? Әдилә дөрес әйттеме? Ие. Чыннан да, яшькелт кара бу җөмләдә аергыч булып килә. Афәрин, кызлар. Беренче тур буенча сезнең тәэсирләрегез, фикерләрегез. Икенче сорауга җавап бирмәү мине кәефемне бозды. Шулаймы? Ярар, икенче вакытта игътибарлырак булырсың иде алайса. Әдилә, синең фикерләр? Мин икенче сорауда игътибарсызрак булдым һәм мин моны төзәтәмен дип уйлыйм. Ярар, кызлар, мин сезгә уңышлар телим. Алда безне икенче тур көтә. Акыл батыл тапшыруны икенче турына аяк атлыйбыз. Бу турда без гадәттәгечә сезнең белән әйберләрне билгеле бер тәртиптә төзергә тиеш булабыз. Төгәлрәк әйтсәк, бүгенге тапшыруда без Мисыр пирамидалары турында сөйләшербез. Пирамидаларны беләсезме? Әйе. Димәк, бүген без Мисыр пирамидаларын биегеннән тәбәнәгенә таба урнаштырачакбыз. Бирем әлбәттә катлаулы, ләкин сез моны бик яхшы гына башкарып чыгарсыз дип уйлыйм. Гүзәл, беренче булып син башкарачаксың, шуңа күрә ничә балл белән бәялисең? 8. 8. Яхшы. Әдилә, син? Мин 9 балл белән бәялим. Ярар, югары баллар уйнатабыз. Сез димәк үзегезгә бик ышанган. Әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Хефрен пирамидасы, Кителгән пирамида, Хеопс пирамидасы, Джосер пирамидасы, Алсу пирамида һәм Мейдум пирамидасы. Гүзәл, син җавап бирергә әзерме? Ие, мин җавап бирергә әзер. Тыңлыйбыз сине. Иң биеге Хеопс пирамидасы, Әйе. Хефрен пирамидасы, Алсу пирамида, Китек пирамида, Мейдум пирамидасы, Джосер пирамидасы. Ярый. Син төгәл беләм дип уйлыйсың инде. Хәзер без синең җавабыңны тикшерербез. Әдилә ничек уйлый икән? Минем уйлавымча, Хеопс пирамидасы иң беренче, иң зурысы. Хефрен, Алсу пирамида, Кителгән пирамида, Мейдум пирамидасы һәм Джосер пирамидасы. Сезнең җавапларыгыз тәңгәл килә. Биеклеген, Хеопс пирамидасының биеклеген әйтә аласызмы? 140. 200-нче. Нигезе аны 230 метр. Әмма биеклеге 147 метр булган, хәзерге көндә 139 метр. Бу чынлапта иң биек пирамида. Аннан соң безнең Хефрен пирамидасы килә. Ул бераз мәртәбәнәрәк
Hozirgi kunda 136 metrni tashkil etadi biyikligi. Olti piramida, ya'ni rozovay piramidaning biyikligi 109 metr bo'lgan. Ketilgan piramidaning biyikligi 105 metr. Medum piramidasi 94 metr. Djoser piramidasi hozirgi kunda 62 metrni tashkil etadi. Siz bitta javob berdingiz qizlar. Aferin. Siz piramidalarni nechib shunday yaxshi bilasiz? Geografiyani yaxshi o'qiysizmi? Tarix fanida Misr temasini o'tganda piramidlar turida o'rgandik. Ham siz endi esda qoldirdingiz bu. Bek yaxshi. Sizga turmushda bu birinchi kerak bo'lar deb o'ylaysizmi? Sayohat etganda balki kerak bo'lar. Men sizga Misrga sayohat etishingizni tilab qolaman. Mana shunday siz borib, bu piramidalarning biyikligi, ularning motorligini ko'rib qaytirsiz deb ishonib qolaman. Biz sizning bilan 3-turga ko'chamiz. Shoyan TV kanalida Aql Battle topshiruvi davom etadi. Biz 3-turni boshlaymiz. Kayflaringiz necha qizlar? Shep. Yarar. Kelajak turida сөйләшеп алайык. Sizin bilan kim bo'lishga xiyollanasiz? Adila. Минем киләчәктә хукук саклаучы буласым килә, чөнки алар шундый форма киеп йөриләр. Һәм сиңа бу эш инде. Әйе. Ярар. Biz сиңа уңышлар теләп калабыз. Әгүзәлнең. Мин әле төгәлгенә киләчәктә кем буласымны белмим. Әйдәгез 3-турны башлыйк. Bu turda da siz ballarınızı özünüz koyasınız. Şulay cevap variantları taqdim etilib. Lekin bu turda biz sizin bilan ortiq cevap variantini so'raymiz. Qoidalarini angladingizmi? Әйе. Demak, әйдәгез birinchi so'rovga ko'shik. Jalilchilar. Jalilchilarning kimlar ekanini bilasizmi? Әйе. Yarar. Bu so'rovga birinchi bo'lib Adila javob berar. Necha ball bilan berilsin? 7. 7. Güzel. 8. 8 ball bilan. Yarı qabul etdim. Demak, jalilchilar deb yong'iri bizning so'rovimiz javob variantlarini taqdim etdim. Fuat Sayfulmulikov, Qulg'ali, Abdulla Alish, G'arif Shabayev, Zinnat Hasanov, Musa Jalil. Adila, sen javob berganmi? Минем уйлавымча, Кылгали Җәлилче түгел. Шуңа күрә мин Кылгали җавабын сайлыйм. Güzel, sen ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча, бу исемлектә Кылгали булырга тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки ул язучы. Башкалар язучылар түгелме? Язучы. Чөнки ул аларга кадәр яшәгән. Ул аларга кадәр яшәгән да Кылгали. Ул инде бу исемлектә артык. Шушы җавапны сайларга кирәк. Бик дөрес кызлар. Икенче сорауга күчәбез. Казан шәһәрендә эшләүче театрлар. Театрларга йөргән идегезме? Әйе. Нинди спектакльләр караганыгыз бар? Минем иң яраткан спектаклем ул Диләфрүз ремейк. Аны караган бар димәк син. Әйе. Ярар, Гүзәл нинди спектакльләр ярата? Мин дә спектакльләргә йөрергә бик яратам. Минем иң яраткан спектаклем Зәңгәр шәһәр спектакле. Кәйм тикшерү мәсәлән. Ярар. Хәзер без сезнең белән Казан шәһәрендә эшләүче театрлар турында сөйләшербез. Бу сорауга инде беренче булып Гүзәл җавап бирер. Ничә балл белән бәялисең? 9 балл. Ярар. Әдилә? Миндә 9 балл. 9 балл бирәсең. Хәзер әйдәгез әле җавап вариантларын тыңлыйбыз. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры, Абдулла Алиш исемендәге Татар дәүләт драма театры, Василий Качалов исемендәге Зур драматик театр, Абдулла Кариф исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театры, Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт опера һәм балет театры. Искәртеп булсам, без артык җавап вариантын сайлыйбыз. Минемчә, бу исемлектә Абдулла Алиш исемендә театр Юк дип саныйсың. Әдилә, син? Минем уйлавымча, Казанда Абдулла Алиш театры юк. Бик дөрес җавап бирдегез, кызлар. Чынлап та, Абдулла Алиш исемендәге драма театры безнең Казаныбызда юк. Өченче сорауга күчәбез. Сөйрәлүче җәнлек. Бу сорауга беренче булып Әдилә җавап бирәчәк. Әдилә ничә балл белән бәялисең? 10 балл белән. Бик җиңел сорау, чынлап та. Мин дә 10 балл белән бәялим. Гүзәл дә безгә 10 балл куя. Әйдәгез инде җавап вариантларын тыңлыйк.
Кәлтә, хамелеон, күсе, йылан, варан, ташбака. Минем уйлавымча, монда күсе артык. Кәлтә, хамелеоннар, йыланнар, сенеңчә сөйрәлүче җанисәп, күсе сөйрәлүче түгел. Ул нинди икән безнең? Кимерүче. Ул кимерүче дип саныйсың син. Ярар, гүзәл ничек уйлый икән? Минем уйлавымча, бу исемлектә күсе артык. Чөнки ул кимерүче. Чынлап та, кәлтә, хамелеон, йылан, варан, ташбака алар сөйрәлүче хайваннар барысы да. Күсе инде безнең кимерүче. Бик дә җавап бирдегез, кызлар. Афәрин. Шушындый күңелле мизгелләрдә без сезне 4нче турны башларга әзер, шулай бит? Әйе. Гүзәл, 4нче турны синең белән башлыйбыз. Кәефләрең ничек? Шәп. Ярар. Син Шаян ТВ каналын карап барасыңмы? Нинди тапшыруларны карыйсың? Шаян ТВ каналын карап барырга тырышам. Музыкаль тәнәфес тапшыруы, акыл батыл тапшыруын яратып карыйм. Татарчага тәрҗемә ителгән мультфильмнарда бик ошый. Ярар, бик яхшы, без бик шат. Миннән сиңа 10 сорау, синнән тиз арада җаваплар. Әгәр дә инде белмисең, алга таба яки белмим дип әйтәсең, һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл куела. Син безнең бераз гына алда барасың. Шуңа күрә бераз өстенлек синең истә. Уйны башлыйбызмы? Әйе. Беренче сорау укыйбыз. Алъяпкыч сүзендә Л хәрефеннән соң нинди хәреф килә? Калынлык билгесе. Дөрес. Аркасында пропеллер булган мультфильм герое. Карлсон. Дөрес. Бер атнада ничә көн? 7. Бер кулда ничә бармак? 5. Дөрес. Йоннан бәйләнгән җылы аяк киеме. Жиноски. Аяк баш. Икенче төрә дөрес. Мәкальне дәвам итегез. Алма агачыннан. Ерак төшми. Дөрес. Аны кардан ясыйлар һәм борынына кишер куялар. Кар бабай. Укучының билгеләре куела торган әсбап. Көндәлек. Дөрес. Роза, канәфер, мәк булар нәрсә? Чәчәк. Дөрес. Кәгазьне кисү өчен кирәк? Кайчы. Дөрес. Син 10 сорауга дөрес җавап бирдең. Бик яхшы нәтиҗә. Афәрин. Әдилә, кәефләрең ничек? Шәп, Син дулкынланасыңмы? әзрәк бар. Ярар. Миннән сиңа 10 сорау, синнән җавап. Һәм белгәнеңә җавап бирәсең, белмисең белмим, алга таба дип әйтәсең. Һәр дөрес җавабың өчен 1 балл. Сөйләштекме? Киттек. Ашъяулык сүзендә Ш хәрефеннән соң нинди хәреф килә? Калынлык. Дөрес. Крокодил Генаның дусты. Чебурашка. Дөрес. Дүшәмбедән соң нинди көн килә? Сишәмбе. Кешенең күрү органы. Күз. Дөрес. Кыш көне кулга кия торган кием. Бияләй печәт. Дөрес. Дөрес. Мәкальне дәвам итегез. Калган эшкә. Кар ява. Кыш бабайның оныгы. Кар кызы. Дөрес. Укытучы бур белән яза торган предмет. Такта. Класс тактасы дөрес. Аккош, песнәк, тавык булар нәрсә? Кош. Кошлар. Ялгыш язганны бетерү өчен кирәк. Битергеч. Дөрес. Син дә 10 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин. Акыл батыл тапшыру ахырына якынлашты. Бүген бездә чынлап та бик кызу уен булды. Дөрес җавапларда, ялгыш җавапларда булды. Кызлар кәефләрегез төшмәгәндер. Юк. Үзегездән канәгатьме? Әйе. Без сезне киләчәктә дә үз уеннарыбызда, үз тапшыруларыбызда көтеп калабыз. Киләчәктә сезгә уңышлар телибез. Бүгенгә сау булашабыз. Пока-пока. Акыл батыл тапшыру бик кызыклы. Бу уенда миңа үзебез бал кую, төрле өлкәдән сораулар булу ошады. Бу уенга тагын берничә тур өстәсәң әйбәтрәк булыр иде. Башка уенчылар уйнаганын карап барганда, үземне сынап, сорауларга җавап биреп караганым булды. Һәм ничек җавап бирәйдең? Ялгышканнарым да була иде, дөрес җавап биргәннәрем дә булды. Акыл батыл тапшыру миңа бик ошый. Миңа бөтен турларда ошый. Ләкин минем спорт турында сораулар да кертәсем килә.
Мәсәлән, 10 секунд эчендә нинди спорт төрләре бар икән әйтеп чыгарга мөмкин. Гүзәл һәм Әдилә уены бик күңелле булды. Кызлар бик тырышып сорауларга җавап бирде. Нәтиҗәдә икесе дә турнир таблицасында үз урынын алды. Ләкин лидерларны алар куып җитә алмады. Гадел һәм Зарина үз урынында калды. Киләсе атнада яңа уенчыларның нәтиҗәләре җиңүчеләр таблицасына үзгәреш кертәрме? Бер атнадан белербез.